Мен үзебезнең группабыз белән Күкмара мәдрәсәсеннән килдек. Без инде бу шушы ярдәм мәчете хакында телевизорлардан карап ишетеп белә идек. Һәм дәген инде безнең берничә группабыз шушында килеп экскурсиядә булдылар һәм алар сокланып кайттылар. Һәм инде без үзебезнең укучыларыбызны шушында алып килдек. Сокландык без монда. Коръән укучы егетләрне күреп, алар ничек итеп күзләре юк килеш Коръән укыйлар. Субханалла. Аларга Аллаһның рәхмәтләре булсын. Шушында хәзрәт сөйләгән вакытта карыйм апаларыбызга аларның күзләреннән яшьләр килә. Үземнеке дә шулай. Субханалла. Сүздә юк. Иншалла менә шушында килгән апаларыбыз инде мин уйлыйм. Алар алга таба Коръәнне яратып, күзләренең кадерен белеп, үзләренең йөри алганнарын кадерен белеп, иншалла иманнары ныгыр дип уйлыйм. Аллаһның рәхмәте булсын.